Кайбыш районы Бырындык авылында зур нәсел булып Латыйфа һәм Гарифулла Нигъмәтҗанов оныклары яши. Гарифулла бабай дөньядан бик иртә китә. Дәү әниләре белән бергәләп Бырындык үзәннәреннән кака кузгалак җыеп йөргән оныклар бүгенге көндә үзләрен Латыйфа оныклары дип атап йөртәләр. Латыйфа дәү зирәк акыллы, шая телле, килен кияүләрне, онык чакларны бер йодрык итеп тотып торган чын татар әбисе була. Улларына да ул бер урамнан йортлар салдыра. Бүгенге көндә Латыйфа әбинең 150-гә якын онык-чыгы бар. Алар бергәләп җыелып гаилә бәйрәме уздыралар, туган авылларында концертлар, Рамазан аенда авыз ачтыру мәҗлесләрен оештыралар. Бүген без Латыйфа әбинең онык-чыгы, нәсел җепләрен барлап, гаилә йолаларын кадерләп саклаучы Әнҗә Мингалиева гаиләсенә кунакка барабыз. Менә без бүгенге көндә барыбыз да бик матур итеп Кайбыш районы Бырындык авылында гомер кичерәбез. Безнең гаиләнең үзенчәлеге шунда, без менә тормыш иптәшем Ранил белән барыбыз да авылда калдык, шу Бырындык авылында. Ул да шушы авылда туып үскән, мин дә шушы авылда туып үстем. Һәм инде менә әти-әниләребез дә белән бергәләшеп шушы авылда матур гомер кичерәбез. Шишә кебек матур бит ул туган тел. Гөлләр, гөлләмәләр бизәп торган тел. Назлыйсың да, иркәлисең җанымны. Ничек итеп күтәрмисең даныңны? Сагыш, моңам таратучы назлы тел. Иң газизе, бу дөньяда азмы тел? Сине зурлап, күпме җырлар җырланган. Иң мөкаддәс шигъри юллар юлланган. Рухи яктан үсүрче туган тел. Һәр милләтнең бердән-бере булган тел. Татар барда яшәр әле минем тел. Ышана бит, инана бит күңелгел. Безнең инде менә Бырындык хатын-кызларына гына хас булган. Юка пешерәбез инде без күп очракта. Юканы пешерәбез инде духовкада да, мич ялкынында да. Аннан соң инде безнең Бырындыкта күбрәк пешерә балан катыгы. Бу балан катыгын ясар өчен кыз җиткәч баланны җыябыз. Аннан соң аны мунча себеркеләре бәйләгән кебек парлап, бәйләп, элеп куябыз. Көннәр суыткач, баланның җимешләре, пешкән җимешләр нигә инде катып китә салкын белән, катып киткәчтән аны уарга бик җайлы.